Хайырлы иртә. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Яшьләр җыелган җирдә Россия Ислам хезмәттәшлеге оешмасы кысаларында Казанда яшьләр кампусы үз эшен башлап җибәрде. Эшләре гөрләп бара. Минзәле аграриялары республикада терлекчелек һәм игенчелек буенча алдынгылар сафына чыга. Җиңүгә таба Мамадышта ел тәрбиячесе 2023 бөтен Россия конкурсының муниципаль сайлап алу этабы тәмамланды. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының дәүләт янгын күзәтчелеге инспекторлары пиротехника әйберләрен сату нукталарында янгын куркынычсызлыгы таләпләренең үтәлешен тикшерү буенча рейдлар уздыруга киреште. Күзәтчелек органнары вәкилләре әйтүенчә, пиротехника әйберләрен сату буенча төп хукук бозулар, автомат янгын сөндерү сигнализациясе һәм беренчел янгын сөндерү җиһазлары булмау. Рейдлар көн саен көндез һәм төнләдә үткәрелә. Татарстанда 19 декабрьдән алып яңа ел каникуллары төгәлләнгәнчегә кадәр янгынга каршы махсус режим кертелә. Әлеге режим гамәлдә булган чорда куркыныч пиротехник эшләнмәләрне сәнәгать, транспорт инфраструктурасы, җылылык, энергетика комплексы чикләреннән ярты километрдан да якындарак куллану тыела. Шулай ук коммуналь, авыл хуҗалыгы, кеше күп була торган объектлар, автомобиль юллары, шәхси йортлар, күп фатирлы йортлар чигеннән 30 метрга арада салют арттыру тыела. Бары тик бенгаль утлары һәм шапылдауыклар гына искәрмә булып тора. Яңа каршы махсус режим шартларында янгын куркынычсызлыгы таләпләрен бозган өчен штрафлар 2 тапкырга арта. Физик затларга 10 меңнән 20 мең сумга кадәр, вазифаи затларга 30-дан 60 мең сумга кадәр. Соңгы 9 айда Татарстан белән Казакстан арасындагы товар әйләнеше 6%-ка диярлек арткан. Бу уртак проектлар нәтиҗәсе дип билгеләп үттеләр очрашуда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Казакстан президенты Касым-Жомарт Токаев. Һәм мондый хезмәттәшлек дәвам итәчәк. Рөстәм Миңнеханов Караганда өлкәсендәге Тайрскам заводында булды. 2024 елда предприятие тулы проект куәтенә чыгып, җиңел һәм йөк автомобильләре өчен 3,5 миллион машина көпчәкләре чыгарга планлаштыра. Беренче шинаны чыгару тантанасында Татарстан Республикасы президенты катнашты. Киләсе этап резина техник эшләнмәләр җитештерү, өченчесе авыл хуҗалыгы техникасы өчен шиналар җитештерүне үзләштерү. Заводта 1000-нән артык кеше эшләячәк. Россия Ислам хезмәттәшлеге оешмасы юнәлеше буенча Казанда яшьләр кампусы үз эшен башлап җибәрде. Төрле илләрдән килгән иң яхшы 100 катнашучы башкалабызга тәҗрибә уртаклашыр өчен килде. Үзбәкстаннан килгән Габделхай Кәримов экологик юнәлешне су кебек ишә. Тәҗрибәле булуы күренеп тора. Ул әзерләгән соңгы проектларның берсе җәмәгать транспортын әйләнә-тирә мөхит өчен куркынычсызрак итүгә багышлана. Үз туган илендә әлеге проектны хуплаганнар. Хәзер аны Россия Ислам хезмәттәшлеге оешмасы форумында да күрделәр. Главная цель – это люди, нетворк. Әлеге форумда катнашуымның төп максаты яңа кешеләр белән танышу, аралашу. Дөньяның 20 иленнән килгән яшь һәм актив делегатлар 3 көн эчендә экология проблемалары һәм аларны шишу юллары турында фикер алыша. Форумда инвестициялар һәм ислам финанслары кебек сорауларга аерым игътибар бирелә. Монда 3 төп юнәлеш. Беренчесе ул креатив индустрия юнәлеше, икенчесе иҗтимагый дипломатия юнәлеше һәм икенчесе ислам финанслар. Шул юнәлешләр әлбәттә бүгенге көнне бик актуаль, дөнья күләм масштабында да, Россия өчен бик актуаль. Кампус Казанга Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең яшьләр башкаласы исемен бирү чараларының соңгысы булыр дип көтелә. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда 3-нче фермерлар мәктәбе уңышлы гына үз эшен тәмамлады. Биредә фермерлар кышчылык һәм терлекчелек нечкәлекләренә өйрәнделәр, уңышлы аграр предприятиеләрдә практика үттеләр, үзләренең бизнес планнарын төзеп күрсәттеләр. Дипломнар тапшыру тантанасыннан безнең чираттагы язма. Агробизнесны нулдан башлап җибәреп, үз хуҗалыгының нәтиҗәлелеген арттыру. Нәкъ менә шуларны өйрәнергә дип фермер мәктәбенә 40 тыңлаучы килгән иде. Укулар парта артында гына үтмәде. Фермаларга һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләренә баруда кышчыларның, терлекчеләрнең һәм шәхси ярдәмче хуҗалыкларның киңәшләре дә булды бу дәресләрдә. Моннан тыш, министрлык түрәләре һәм икътисадчылар вакытында грантларга һәм ярдәм программаларына документларны ничек әзерләргә һәм һәр үзләштерелгән бюджет сумына ничек итеп хисап тотырга кирәклеге турында да сөйләделәр.
әйттеләр. Уникаль проект дип әйтәбез. Монда безнең укытучылар буларак без монда привлек әйтәбез. Практик яктан тәҗрибәләре булган безнең укытучыларыбызны. Бу безнең генә профессорлар түгел, читтән килгән, монда министерствода эшләүче специалистлар, монда банк специалистлары, монда үзләре үк бүгенге көндә яңа менә фермер булып китеп, уңышка ирешкән фермерлар үзләре турында сөйләп, аларга ничек эшләргә икәнен үзләре тәҗрибәләре белән бүлештеләр. Фермерлар мәктәбе тармак, төбәк һәм профильле югары уку йортларының мөмкинлекләре, тәҗрибәсе, ресурслары берләштерелгән Россиядагы беренче майданчык. Өстәвенә бу Россия аграр мәгърифәнең яңа форматы да. Аның ярдәмендә агробизнесны чыннан да нулдан төзергә мөмкин. Мы пополняем эти ряды. Мы пополняем тех людей, которые поддерживают. Без илебезнең азык-төлек иминлеген тәэмин итүче рәтләрне тулыландырабыз. Фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар. Алар авыл продукциясенең яртысыннан артыгын җитештерә. Дипломнар тапшыру тантанасы һәр кем өчен чын вакыйга. Кемдер үз эшен ничек башларга икәненә төшенде, ә кемнәрдер 1 ел ярымнан соң шәхси ярдәмче хуҗалык баскычыннан фермер булып җитешер һәм Татарстан дәүләт ярдәме программаларыннан дөрес файдалана алыр дигән өмет бар. Бу моның да менә сыйфатына килгәндә, бүгенге көндә менә безнең 40 укып бетерүчеләр, аларның һәрберсе бүгенге көндә үзләренең зур рәхмәтләрен әйттеләр һәм бу программаның алар өчен бик файдалы булуын һәрберсе әйтәсе килде һәм шуны турында әйттеләр алар. Бүген алар барысы да проектта катнашучы вузлардан дәүләт үрнәгендәге диплом ияләре. Иртәгә Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгыннан ярдәм алу конкурсында катнашучылар һәм кулланучы стиленә яңа, сыйфатлы һәм арзанлы продукция җитештерүче уңышлы фермерлар. Шулпан Әмири, Дмитрий Второв, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Узган 10 айда республика терлекчеләре 1 миллион 264 мең тонна сөт савып алган. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 5%-ка күбрәк. Моңа Минзәлә аграриялары да үз өлешләрен кертте. Дәүләт программалары ярдәмендә районда кече фермер хуҗалыклары һәм зур холдинглар үсеш ала. Минзәлә районыннан безнең репортаж. Авыл хуҗалыгында мондый күрсәткечләргә 10 ел дәвамында ирештек ди Минзәлә аграриялары. Район бертөклеләр уңышы буенча республикада 5нче урында. Терлекчелек өлкәсендә 2 инвестор эшли. Бу зур фермада 7,5 баш мал исәпләнгән. Бозау караучы Татьяна автоматлаштырылган җайланма ярдәмендә эшли. Җитештерүнең заманча технологиялары зур күрсәткечләргә ирешергә мөмкинлек бирә. Сау җайланмасы, суыткычлар, компрессор барысы да заманча. Әлбәттә, дөрес тукландыруга да аерым игътибар бирәләр. Терлекчелектә, игенчелектә кебек алга китешләр бик күп эшләр эшләнә. 2 яңа проект үзенә тормышка басып киләләр. 6000 савым сыеры, терлекчеләр әйтүенчә, эш уңышлы бара. Өстәвенә сөт сатуда җайланган. Эшләребез әле бик күп. Бу инде яңа комплекслар ачылу белән инде яңа эш урыннары 2 мегакомплекска август белән бик анда 300-дан артык эшчеләр кирәк дип әйтергә кирәк. Сөт җитештерү инвесторларга да, ферма хезмәткәрләренә дә отышлы. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Минзәлә районы. Иртәгә 15 декабрьдә Татарстан иҗтимагый палатасында республикадагы газны бушлай кишәрлек чигенә кадәр китерү программасын гамәлгә ашыру мәсьәләләре буенча кайнар линия эшләячәк. Республика халкын кызыксындырган сорауларына сәнәгать һәм сәүдә, хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыклары, Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте хезмәткәрләре җавап бирер дип көтелә. Кайнар линия иртәгә көндезге сәгать 2-дән 4-кә кадәр эшләячәк. Мөрәҗәгать өчен телефон номеры экранда күрсәтелгән. 16 декабрьдә Казан халкы гаилә, торак һәм җир хукуклары буенча бушлай консультация ала алачак. Башкала халкы алиментларны түләтүгә, мөлкәтне, мирасны бүлүгә, ана капиталы буенча өлеш бүлеп бирүгә һәм балалар өлешләре белән күчемсез милек сатуга кагылышлы сораулар бирә алачак. Түләүсез консультациялар иртәнге сәгать 10-нан 12-гә кадәр Калинин урамы 3-нче йорт адресы буенча үткәрелә. Белгечләр белән очрашу өчен алдан экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча язылырга кирәк. 18 декабрьдә Казанда сәламәтлек үзенчәлекләре булган балалар өчен бәхет белән узыш дип исемләнгән кышкы ярыш узачак. Катнашучылар 380 метрлы араны чаңгы һәм чана белән үтәргә тиеш. Ярышка 3 яшьтән алып 25 яшькә кадәрге теләге булган кешеләр теркәлә ала. Һәр катнашучы бүләкләр алачак дип белдерде оештыручылар. Кышкы ярыш Горький Әмәт урманында 18 декабрьдә иртәнге сәгать 10-да башлана.
Музыка, театр, шигырь уку буенча үзләренең сәләтләрен күрсәттеләр. Түбән Кама районының 75-нче балалар бакчасында физик мөмкинлекләре чикле балаларның иҗат фестивале узды. Барлыгы бәйгедә 150 сабый катнашты. Шуларның 50-се финалга чыкты. Фестивальнең бүләкләү тантанасыннан Альбина Валиев репортажы. Балаларның сәләтләре әллә каян күренеп тора, җырлыйлар, бийләр, сәнгатьле итеп шигырь укыйлар. Бу оста, тырыш, актив сабыйлар үзенчәлекле. Сәламәтлекләрендә тайпылышлар бар. Тик алар тормыш сынавы алдында югалып калмый, яңадан яңа җиңүләргә ирешә. Яшь йылдызчыклар Аиза һәм Аиша тамашачыларны үзләренең осталыклары һәм артистлыклары белән шатландыралар. Кызлар бала белән күбәләк шигырен сәхнәләштерәләр. Без бик шат. Безгә бәйрәм ашады. Физик мөмкинлекләре чикле балалар иҗаты фестивале ел сайын үткәрелә. Анда барлык мәктәпкәчә мәгариф учреждениеләре үз көчләрен сынап карый. Быел бәйгедә 150 сабый катнаша, шуларның 50-се финалга чыга. Алар бүгенгесе бәйрәмдә үзләрен барлык балалар кебек хис иттеләр, бик матур җырладылар, үзләренең һөнәрләрен күрсәттеләр. Бәйрәмгә нефтехимик хоккей клубы уенчылары да чакырыла. Алар балаларга билетлар бүләк итә, истәлеккә фотога төшә. Сабыйлар спортчыларның автографы куелган плакатларны тотып, өйгә яхшы кәеф белән кайтып китә. Альбина Валиева, Светлана Шумкова, Рафаэль Ракыпов, Татарстан хәбәрләре. Киләсе атнада, ягъни 23 декабрьдә Казанның атаклы Ширеккүл паркында шугалак ачыла. Бу кышкы сезонда беренче тапкыр үз концепциясын үзгәртә. Ул ягъни программаның төп темасы кара һәм ак, яхшы һәм начар, мәрхәмәтлелек һәм явызлык кебек каршылыкларга корылган. Инде яңа ел бәйрәме көннәрендә паркта Казан халкын һәм кунакларны ачык һавада яңа ел фильмнары, балалар өчен фигурлы шоу буенча мастер-класслар да көтә. Яңа ел алдыннан мандариннарга ихтыяҗ артты. Россия сыйфат системасы оешмасы белгечләре өлгергән җиләк җимешне ничек сайларга кирәклеге турында киңәш бирделәр. Иң беренче чиратта сатып алган вакытта продукт төсенә игътибар итәргә кирәк. Төсе тигез һәм ачык булырга тиеш. Әгәр дә мандаринда яшел таплар яки кырылган таплар булса, бу пешмәгән яки искергән дигән аңлата. Шулай ук сыйфатның мөһим критерийсы булып, аның тире өслегенең йомшаклыгы тора. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Киләсе видеозмабыз Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, күренекле җырчы Венера Шарипова турында. Бу очраклы түгел, чөнки тиздән, ягъни 27 декабрьдә Венера Шарипованың тууына 95 ел. 20 елдан артык ул татар опера театрының әйдәп баручы солисты була. Республикабыз радиосында һәм телевидениесе фондларында аның язмалары саклана. Аларны сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Венера Шарипова Казанга 1950 елда килә. Мәскәү консерваториясының опера студиясын тәмамлагач, тиз арада солист буларак таныла. Табигать аңа сөйкемлелек һәм матурлык, тигез һәм йомшак яңгыраучы лирик сопрано тавышын, артистлык осталыгын биргән. Кыска гына вакыт эчендә ул Чайковскийның Евгений Онегин операсында Татьяна, Вердиның Трубадур операсында Леонора, Ижихановның Алтын чәч операсында Алтын чәч кебек партияләрне әзерли. Искиткеч матур тембрлы тавыш, җиңел шундый. Үзе дә мөләйем, бик шибәр. Менә ул башкарган рольләргә шундый туры киләдер, аның йөзләре, бөтен кыяфәтләре һәм сәхнәдә йөрешләре, аның мадам Баттерфляй нәрсә тора. Музыка тәкъинчеләре җырчының иҗади үзенчәлеген, ул тудырган образларның гаҗәеп бөтенлеген, гадәти булмавын билгеләп үтә. Венера Шарипова белән режиссерлар эшләргә яраткан. Ул һәрчак үзенең көтелмәгән төсмерләрен табып, импровизацияләгән. Ахыр чиктә бөтенләй көтелмәгән әсәр туган. Сәхнә белән вокалны ничек итеп тулыландыруны җырчы үзе генә белгән. Ул үз роленә оста һәм яхшы итеп анализ ясый. Җырчының сүзләренә караганда, ул яхшы һөнәри осталык мәктәбен узган. Залда күз яшьләрен чыгару халыкның һәм үзе менә хатын-кыз буларак бөтен яктан да килешкән. Һәр рольгә ул шундый хәтлем туры киләдер. Төрле яктан аның йомшаклыгы, шибәрлеге һәм тавышының матурлыгы. Искиткеч актриса һәм җырчы.
Менә мин яшьләргә тәкъдим итәр идем Венера Шарипованы тыңларга һәм аның кебек шулай чын-чынлап музыканы ышандырып җырларга һәм актерлык буенча да башкарырга рольләрне спектакльдә ул яши иде. Чынлап та кеше ышанадыр. Венера Шарипова опера театры сәхнәсендә зур шөһрәт казанды, югары дәрәҗәгә күтәрелде. Театрдан киткәч, концерт эшчәнлеге белән актив шөгыльләнде. Аның репертуарында халык җырлары, чит ил, рус һәм татар композиторларының романслары һәм җырлары була. Аның башкаруындагы әлеге әсәрләр зур популярлык казанды. Венера Шарипова педагогик эш белән шөгыльләнмәсә дә, үз-үзен тотышы, башкару алымнары яшь җырчыларга һәрвакыт үрнәк булды. Эльза Ахмаджанова, Фарис Мөхәммәтов, Кадрия Мирсияпова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Мамадыш районында ел тәрбиячесе 2023 Бөтен Россия конкурсының муниципаль сайлап алу этабы тәмамланды. Һөнәри осталык бәйгесендә шәһәрдәге 11 һәм авыллардагы балалар бакчаларыннан 29 педагог катнашты. Алар арасыннан 10 финалист сайлап алыначак. Ул кайчанга билгеләнгән? Теманы Илнур Юнысов дәвам итә. Исәнмесез, балалар? Әлфия Шафигулина әлеге төркем сабилар белән беренче тапкыр гына күрешә. Түбәнсен авылы балалар бакчасы тәрбиячесе бәйгенең шартлары буенча алар белән ачык педагогик чара үткәрергә тиеш. Бу тармакта 6 еллык эш тәҗрибәсе булган Мамадышлы дәресне нефть, аның килеп чыгышы һәм кулланылышы темасын әзерләгән. Беренче карашка ничектер куркып калдым. Ләкин балалар дәрескә яхшы кирип киттеләр. Һәм аларның кызыксынучанлыклары дәресне тиешле дәрәҗәдә үтте дип уйлыйм инде үземчә. Уртак тел таптыгыз. Балалар белән уртак тел таптык. Балалар бик ошады. Бик олга киткән, алдынгы үсешле балалар. Тагын бер конкурсан шушы бәйге узучы Теремок мәктәпкәчә белем учреждениесе тәрбиячесе Гүзәл Галимуллина һөнәри осталык ярышында 2нче тапкыр катнашуы. Бүгенге бәйгедә мин математика өлкәсен алдым. Мәктәпкә әзерлек төркемен балаларын алдым. Алар белән дәрес күрсәттек. Дәрес сәяхәт формасында үткәрелде. Куелган максатларыма ирешкәнемдер дип уйлыйм, чөнки балалар хәзерге вакытта бик акыллы, аларга игътибар күп кирәк. Ел тәрбиячесе Бөтен Россия конкурсының муниципаль этабында быел шәһәрдәге 11 һәм авыллардагы балалар бакчаларыннан 29 педагог катнаша. Жюри вәкилләре аларның ачык дәресләрен карап бәяләгәннән соң финалистлар билгеләнәчәк. Алар декабрь азагында районның ел тәрбиячесе һәм туган телдә эшләүче ел тәрбиячесе исемнәре өчен көрәшәчәкләр. Санпинга туры китереп шөгыльләрне үткәрәләр. Балалар сорауларга бик дөрес итеп җавап бирәләр. Тулы җөмлә белән. Шуңа күрә балаларның да әзерлекләре бар. Күренеп тора, быел бик шөгыльләр бик кызыклы. Ел тәрбиячесе 2023 Бөтен Россия конкурсының муниципаль этабы җиңүчеләре алга таба әлеге бәйгенең төбәк турында катнашачаклар. Ул киләсе ел башына билгеләнгән. Илнур Юнысов, Фаил Шәйхетдинов, Мамадыш районыннан Татарстан яңалыклары өчен. Татарстанда беренче тапкыр җәйгәдән ату буенча туган батырды исемләнгән Бөтен Россия турниры узган иде. Шушы көннәрдә балалар һәм яшүсмерләр өчен әлеге проект кысаларында тагын бер спорт фестивале үтте. Казан шәһәренең Акбар спорт сараенда туган батыр призына җиңү өчен 7 яшьтән алып 14 яшькә кадәрге балалар көрәште. Спорт ярышлары өч төрдә ирекле көрәш, грек-рим көрәше һәм греплинг буенча узды. Мәгълүм булганча, греплинг, самбо, ирекле көрәш, дзюдо кебек дисциплиналар техникасын берләштерүче спорт төре. Балалар күңеленә кичкенәдән үк туган батыр рухын сеңдерергә тырыша спорт ярышларын оештыручы Радик Абдрахманов. Ул игелек янәше хәйрия фонды директоры булудан тыш Татарстанда греплинг федерациясе җитәкчесе вазифасында били. Эшкә керешкәч үк балалар арасында спортның бу төре белән балаларны мавыктыру төп бурычым дип вәгъдә итте. Вәгъдә иман диләр татарда. Бала көрәшне яратырга яки яратмаска мөмкин, ләкин ир бала көрәшә белергә тиеш. Без балаларыбызның көчле һәм сәламәт үсүен телибез. Көрәш ир баланың характерын формалаштыра, ул биредә максатларга ирешә, җиңә, авырлыклардан курыкмый дип билгеләп үтте Радик Абдрахманов сәламләү сүзендә.
Туган батыр турнирларының әле үткәрелегенә башлаган еллары. Ул елдан ел шомара, әзерлек төпле, җиңүчеләр өчен махсус Туган батыр медальләре дә әзерләнгән. Туган батыр призына үткәрелгән көрәш турнирында барлыгы 250 спортчы катнашты. Җиңелүчеләр юк дисәң дә дөрес булыр. Аларның шушы турнирда катнашуы үзе бер җиңү, үзе бер тәрбияви чара ди оештыручылар. Шулай да көрәш мәйданы батырсыз булмый. Төрле категорияда 32 бала беренче һәм икенче урыннарны яулады. Туган батырга охшарга хыялланган 64 яшь үсмер дәрәҗәле 3нче урынга лаек булды. Мөршидә Җихан, Айрат Гайнетдинов, Татарстан яңалыклары. Кыш фасылы спорт төрләре белән шөгыльләнү өчен менә дигән вакыт. Республикабыз районнарында да чаңгы, тимер аякта шуучылар өчен ярышлар ачылды. Шулай ук шугалаклар, хоккей майданчыклары саны артып баруы да куанычлы күренеш. Әйтик, Саба районының үзәк хоккей майданында алкалы хоккей буенча сезон ачу тантанасы узды. Поздравляю, Илде. Нык бәдәнле, киң җилкәле, баһадир ир-егетләргә сокланып туймаслык. Хоккей сөючеләрнең ярышка әзерлекләре күзгә ташланып тора. Спортчыларны күзәтергә җанатарларда килгән. Бу төр спортны сабалар аеруча үз итә. Менә шушы матур көндә Сабада хоккейны коробканы ашып җибәргә булдык. Погода идеальный, боз идеальный. Безнең килде инде бүген 4 команда бар тише, тагын бер команда изибит желание шуңа күрә. 5 команда белән матур айтып хоккейны уйнатып ятабыз. Хоккейлар күп күтле, рәхим итегез. Саба Мишабаш командалары боз өстендә мәш килгән арада сабаларның өстенлек алуы билгеле булды. Уен барышында һәркем безнең команда җиңәр дип өметләнә. Ветеран командасы уйный җегетләр киләләр, уйныйбыз. Безгә карап, менә башка командаларда тартыла, яшьләр күп килә хәзер. Ветераннар уйнагач, ничә без яшьләр уйнамаска тиеш дигән фикер беләдер инде. Менә күп уйнарга йөрим, яшьләр бик күп тартыла. Илнур кебек хоккей өчен җан атып йөрүчеләр, бигрәк тә яшьләрне үзләре артыннан спортка тартучылар күбрәк булсын иде ул. Безнең ачылышы бүген көндә. Менә беренче уен бара безнең Дискус белән Саба командасы уйныйлар. Яшьләр тоже бик матур уйныйлар. Без дә Алла бирсә уйнарбыз дип торабыз. Өченче уен безнеке була. Ул көнне уйналган уеннарның нәтиҗәсе түбәндәгечә. Саба командасы беренче урын, Ястреба икенче, ветераннар командасы 3нче урынны яулады. Гомумән биредә һәрбер командада лаеклы уен күрсәтте. Ләлә Зайнуллина, Әлфия Мөбәрәкова, Рәзил Ниғматов, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студиягә Татарстанның атказанган артисты Илүсә Хуҗина һәм Татарстанның атказанган мәдәният эшлеклесе, композитор Эльмир Низамов килер дип көтелә. Мин Шулпан Амири, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.